Хәерле кич, исәнсез хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Саба дулкыннары телевидениесе сәламлый һәм атна информацион программасын карарга чакыра. Студияда Гөлназ Гатауллина. Хәзер кайбер темалар турында кыскача. Бөек җиңүнең 74нче язы районыбызның Иштуган һәм Туктар авылларында мөһим вакыйгалар белән үрелде. Шәмәрдән тимер юлы бер гасырлык туган көнен билгеләде. Күршеләр, ярдәмчел кешеләр, күп фатирлы йортларда яшәүчеләр күршеләр бәйрәмендә катнашты. 9 май көнне илебез халкы 74нче бөек җиңү көнен каршы алды. Мәгълүм булганча, 1941 елда башланган Ватан сугышына Саба районыннан 12 мең кеше фашистларга каршы көрәшкә дип чыгып китә. Шуларның 6330-ы инде туган үскән җирләренә кире әйләнеп кайта алмый. Шәмәрдән бистәсеннән дә 600 солдат сугышка күтәрелә, әмма 250-се чит җирләрдә башларын сала. 9 май көнне Шәмәрдән халкы да үзенең каһарман улларын, әби-бабайларын искә алырга һәм җиңү көнен бәйрәм итәргә демонстрациягә чыкты. Бу көнне Иштуган бистәсендә һәм Туктар авылларында да митинглар үтеп, сугышта катнашкан якташларның истәлеген саклаучы һәйкәлләр ачылды. Тулырак Гөлназ Вахитова һәм Гөлназ Гатауллиналар хәбәрләрендә. Озера багрятся, горят. А зори здесь тихие, как яблони соком налитые и сырят. Шәмәрдән халкы бөек җиңү көнен тантана итә. Бу бәйрәмдә сагышлы күз яшьләре дә, шиксез шатлык хисләре дә бар. Иң кадерле һәм иң хөрмәтле кунаклары сугыш һәм тыл ветераннары. Безнең Шәмәрдән җирлегендә хәзерге бүгенге көнгә 3 кенә ветераныбыз калды. Алар булса дагы Тукатуллин Мәхмүт абый, Ибраһимов Биктемир абый, Файзрахманов Фәтри абый. Алар инде хәзер бик өлкән яшьтә, күбесе үзе генә җыри алмый. Менә балалары, оныклары һәм туганнары шушы көнгә матур итеп җитәкләп алып чыгып, безнең мәртәбәле урынга утырттылар. Бүген безнең иң шатлыклы, иң кайгылы, иң зур бәйрәмебез. Безнең бүген 74 ел сугыш биткән көнгә. Шуның хөрмәтенә без бүген җылыйбыз да, сөйнәбез дә, җырлыйбыз да. Безнең әле менә артка карасак, бик күп ветераннарыбыз, тылы, дети войны, алар һәрберсе үзен бүгенге көнгә әзерләп, җыенып, барлыклап килделәр. Алар көтәләр бу көнне. Ни өчен алар бик авырлык белән алынган көн бит бүген, ниме? Шуңар көннән көн безнең ветераннарыбыз әзәя, әмма ләкин әле чын участнигыбыз 3 кеше кала алгач безнең Шәмәрдә без бик шат. Әрәм итмим. Тамагым ачты, ашыйсың килә. И балам, энеңә имезлеккә кирәк бит. Мә, бер генә кап та, озак итеп шәйнә. Бабай, мин үргән чабатаны әтигә бирсеннәр. Әйтеп бир, яме? Бирмәм. Әтиңә бирерләр, балам. Эй, балакаем. Икенчесен күтәртмә, кая күрәм? Фашистлыгына җинсеннәр. Көн төн эшлебез. Име бабай? Сабалларны фронтка озату, җиңү яулап кайтучыларны каршы алу Шәмәрдән тимер юлында була. Посылкалар җибәрү, барысы да фронтка дип эшләү. Буларның берсе дә онытылырлык түгел. Сугыш кермәгән бер генә гаиләдә калмый. Ул чорда туган сабыйларның бала чагы булмаганда диярлек. Кукмара районында туган Минрахман Галиевның да шулай. Әтисе Салих абыйдан алар 3 бала калган. Ул елларны нәрсәнче хәтерләмичем. Ашарга юк. Шул инде. Әти кайтса ипи бирер дип җылап утырганны хәтерләмим инде. Инде улларга колхозда булышта генә киштән килгәнчә, хәлдән килгәнчә. Мин хәтерләм, ат белән башка тормалап йөргән әле моңа. Нурзия Паногманова Мишәнбаш авылыннан, әнисе карынында калган сабый әтисен фотосурәтләрдән күреп кенә белә, чөнки ул кире әйләнеп кайтмый. Әти 42нче елның ай сайындадыр инде без үлгән хәбәре килде. Шул әни белән без икебез генә булдык. Әни тормышка чыкмады, шул мине саклап яшәде гомере буе әтине көтеп. Менә шундый авырлыклар күп инде булды. Ялгыз әтисез кешегә. Әти сугышка киткәч, минем туганнарым да булмады инде. Мин
Колхозда сыйыр саудым 10 yıl. 15 yaştan. Mine, ağırlıklar көп indi ol. Biz Şemirden'e yürüp okudık, oyakka şabata giyip. Oyakka giyerge bir tane ibil bulmadı. Su, yılgalardan su jığıp, mine, nerseni bekleyeyim indi bir tane. İpiler o vaxtda bütün şoğa şeyindi. Dışıtkan, bu vaxtda indi. Onu dağın kışıtkanda kalmıdır yani. 40-cı жылғы 2 октябрьда соғыш башлағанда Спас районынан Болгырны білесізме? Болгар. Шуннан мен соғыш башлағанда 6 ай болып Лялькіде қалғанмын. 6 бала өстік бейт. Мен сами кішкінәсі болғанмын. Әти соғыштан қайтмады. Өмір бойына әти деп әйтірге тілім бармады. 2 мыл болы. Вот так детство прошло без отца. Қазір уже өзіме почти 80 еш уже, около 80-й. Вот такая біз. Әр мир тыныш вақытта яшейбіз. Бұшы міне біздің тұрмыш үшін соғышқан, бізге шундай тыныш тұрмыш берген үшін фронтовикларға бик рахметлімін. Баш емалар алдында. Allah сатасын, соғыш болмасын. Зәңгәр небо, всегда светлое небо дальнейшем. Вот что хотел сказать. Җиңүнең 74 еллыгын Шәмәрдәнең һәр оешма предприятиесе хезмәт түрләре уңышлар белән каршылый. Бәйрәмгә килгән эшче хезмәткәрләрнең дә шуңа кәефе күтәренке. Батыр бабайларының портретларын күтәргән үлемсез полы кузганда һәр кемнең игътибары бары тик аңа юнәлгән иде. Парад сафында лицей, икмәк кабул итү, газ үткәргечләр линия идарәсе, шифаханә, коткаручылар отряды, Татмедагро торак-коммуналь хуҗалыгы, балалар бакчалары һәм башка коллективлар ветераннарга баш иеп горурлык хисе белән атлый. Олы хөрмәткә лаек кешеләребезне дәһшәтле сугыш давылын үтеп, илебезгә җиңү алып кайткан Бөек Ватан сугышы батырларын, армый-талмый хезмәт куйган тыл хезмәтчәннәрен, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гараев һәм башка рәсми затлар тәбрик итте. Рөхсәт сезне бу олы бәйрәм белән тәбрикләп китәргә Бөек Ватан сугышының җиңү көне белән. Бу җиңү көненә безнең ветераннарыбыз үзләренең батырлыклары белән һәм инде сугыштан соң зур хезмәтләре белән безнең илебезне торгыздылар. Аларга чын күңелдән бик зур рәхмәт. Бүген көндә дә без алар белән бергә тату матур яшәп, һәм инде киләчәктә дә үзебезнең балаларыбызга аларның данлыкларын сөйләп, һәм инде булган безнең илебездәге татулык белән киләчәктә дә матур итеп яшәргә, тәрбияләргә, һәм инде үзебезнең район республикабызның Россиянең данын тотырга. Хөрмәтле ветераннарыбыз, сезнең янында булган якыннарыгыз, туганнарыгыз белән киләчәктә дә матур итеп яшәргә язсын. Сәламәтлек, исәнлек, саулык, гаилә бәхете булганнарның игелеген күреп, киләчәктә дә без шушы бәйрәмнәрне бергә уздырырга язсын. Это самый большой праздник, который у нас есть в стране. И вот люди, которые сюда приходят, я думаю, об этом помнят. 8 мая у нас проходила акция «Георгиевская лента». Более 250 человек у нас похоронено на кладбище. И вот благодаря помощи ребят, мы повесили эти ленты, чтобы они помнили. Среди нас вот осталось только 3 участника войны, 62 труженика тыла. Если по именам сказать, это Фатрахман Абы, ему 92 года в этом году исполняется. Ибрагимов Биктимир Абы, ему исполняется в этом году 96 лет. Тухватуля Махмуд Абы, ему 94 года. Недавно, 2 недели назад у нас Маметов Хамид Абы Ульде, ему было почти 97 лет. Видите, время непоколебимо. От нас уходит все больше и больше ветеранов, тружеников тыла. Остаются дети войны, то есть те люди, которые помнят что-то об этой войне. Поэтому разрешите вас поздравить с этой великой победой.
Пожелать всем здоровья, счастья и чтобы у нас в стране никогда не было войны. Спасибо им. Түзәбіз балақайым, түзәбіз. Күн түн урман кисәбіз. Паровозға яғырға утын әзірлейбіз. Әлі менә ярты айлық хезмәт хакыбызны Татарстан колхозчысы танып колоннасы төзелешенә күчерде. 4240 сум акча инде. Шуның өчен Сталин үзе рәхмәтен җиткереп телеграмма суккан балакайым. Парктагы стеллага салынган чәчәкләр яу кырында ятып калганнарны искә алу, аларның батырлыгы алдында баш ию билгесе. Шәмәрдәнлеләр чит җирләрдә башын салган батыр сугышчыларын мәңге онытмас. Җирлектә бәйрәм чарасы кичке сәгатьләрдә дә дәвам итте. Халык хәтере мәңгелек. Моның шулай икәнлеген Иштуган авылы халкы тагын бер кат исбат итте. Бәйрәм көнне бу җирлектә Бөек Ватан сугышы ветераннарының исемен мәңгеләштергән истәлек тактасы ачылды. Бу инициатива безнең соцгражданда күтәргәннәре һәм шуннан соң инде ветераннарыбыз, әйтик, ветераны труда Марат Набиевич, Хакимҗан абый һәм Чулков Гәрәй абый инициатива белән башланып китте. Алар иң беренче үзләре җыешып инде мемориал тошны заказ иттеләр. Андан соң инде тора-бара моның буенча халыкка игълан иткәннән соң әйтик, халык ярдәм итәргә, акча җыярга безнең фонд развития бар. Шунда Ольга Николаевна секретарь булып эшләгән сельсоветта ул акча җыйды инде. Кешеләр шуңар акчаны керттеләр. Һәм инде безнең спонсорларыбыз Сабинский лесхоз 60 мең бирде. Һәм анда хайранны 50-га якын кеше, кем 10 мең, кем 5 мең, кем 30 мең, кем 3 мең, кем 1 мең менә шулай итеп җыелды акча. Һәм инде шушындый матур стелланы, әйтик, мемориальный тактаны ясарга менә шулай акча җыелып, соңгы көннәрдә дә акча керттеләр. Бәйрәм уңаеннан инде мин барлык халкыбызны шундый бөек җине белән чын күңелемнән котлыйм. Тазалык, саулык, исәнлек, байлык, инде аяз күкләр һәм сәламәтлек телим. Марат Сибгатуллин истәлек тактасын төзетүдә башлап бирүчеләрнең берсе. Тантанада сүз алып үз өлешен керткән авылдашларына, иганәчеләргә рәхмәтен белдерде. Бу таш инде ул бетоннан эшләнгән, ул шәттер инде ул күпмедер отыр тыры дигәндәй булмабыз. Но шушы истәлек калды. Бу ветераннарны инкереп чыккан мәктәптә Bunlara var, vitaminler turunda, soğanlı tulmanlara ilerleyelim ülkelerin son mekteplere, bibliotekada, vitaminlere kalata albüm olsun idi. Onların kaliteli etmenin, onların hasta biyografiyası, onların paylaşılagenler, şimdi frontta soğuşkan, şimdi nagradlar olgan, yaralara digendey, ona ilgili istelikte çok kalıp olsun ilmengelikte. Onları benim bir zor vakat etkisem kile Munda işlaganda bek aktiv qolishdi Isto'g'on xalqi молодцы. Aytamiz, biz buni hali planlashtirgan edik. Mana bukvalno ish xo'p bo'lganlar 3 oyda yechaklangandir. Unda siz ko'targan edi, illa ko'targan вопрос mana 3 kun 3 oy o'sha bukvalno 3 kunda ishlab bitirdik. Bukvalno ishga shuncha kun ishlab bitirdik deganda. Тарихка күз салсак, Иштуган үзе 1947 елда, ягъни сугыштан соңына төзелгән авыл. Бу тактада исеме язылган 56 ветеранның барысы да читтән килеп төпләнгән. Кызганычка каршы хәзер җирлектә исән ветеран юк. 4 тыл хезмәтчәне генә гомер кичерә. Менә безнең Иштуганыбызда бүген бик зур бәйрәм, лайда бәйрәм көне, Иштуганда зур бәйрәм. Менә безнең сугышта булган катнашларны җиңүче җиңүнең бәйрәменә 24 ел уңаеннан Иштуганда менә анда памятник ачтылар. Менә без искалып дөресаны күптән хыялларны биреләр, булдыра алмады. Менә бик зур рәхмәт. Авыл халкы ярдәм итүче районнарга, районга да, лесхозга бик зур рәхмәт.
Bizning de әтейбіз соғышта болған, аны сөйлесең әзір әккірін жүрегімден ете, әтейні алып барғандар да бүтін құралларын тапшыртып, пілейін әздавайт иткәннәр. Біздің әтей соғыш алмайша пілейінде ятаз. Соғыннан аларны келіп құтқарғаш кіна, ол андары соғыштар біткәш кіна, күйтсен саудырыз қайтты ол. Аны пілейінде болғаны көбірәге. Анда саудық жандар болған бетінде. Мұртазин Хажи Мұртазинович. Әтейді şu айтып, саудық жан командирлары завод біткәнлер ана власылар шекілдейінде. Біз 11 бала болдық, соғыштан қойткаш. Әне қолған 4 бала білән, бір ikisi ошлықтан үлгеннер. Biz mene 9 bala isen yaşadık hazır vakitte. Mene biz 7'miz öldük indi 4'imiz isen Allah'a şükür 13 yaşımayda tuğan kırım 71 yıl olsa. Bundan көп yıllar ilk İştuğan avluna kelin bulup düşkən Razıya апа күрше Теләши районының Ылымәтәске авылыннан. Гаиләдә ул 10-нчы бала. Әтисе дә, кайнатасы да сугышның иң кайнар нокталарында булган. Үз әтисе Гарифулла абый яраланып, яу кырында бер аягын калдырып кайта. Ветераны енді сугыш вакытында кайнатам сугыш ветераны иде. Ганютдинов Ağlam Ганютдинович. Ул хәзер исән түгел инде. Ул сугыш әйе бар. Әйе карап килдек. Карточкасы да бар, ана аныгым тутып тора. Ниде? Күптән инде ул вафат сугышның башыннан ахырына хәтле сугышкан. Истәлек тактасы яшьләргә кан куйгыч сугыш елларын һәр вакыт искә төшереп торачак. Бабаларыбыз безгә җиңү бүләк итеп мәңгелек йортка күчте. Илдәге тынычлыкны саклап, һәйкәл, истәлек такталарын, батырларның каберлеген чисталыкта тоту, монысы безнең бурыч. Бүйек җиңү көнен районыбызның Туктар авылы халкы да ел сайын зур дулкынлану белән каршы ала. Илебез азатлыгы, тынычлыгы, матур көннәрдә киләчәк буыны яшәтү өчен Герман җирендә башларын салган авылдашларын биредә дә тетрәнеп искә алалар, хәтердән җуймыйлар. Җиңү көне тантанасында район башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатихов һәм башка рәсми затлар катнашты. Туктардан сугыш елларында 128 ир-егет чыгып китә. Шуларның нибары 13 генә кире үз туган авылларына әйләнеп кайта. Бүген алар да вафат. Сугышта катнашкан һәр авылдашларның истәлеген мәңгеләштереп, авыл клубы мәйданында һәйкәл ачтылар. Аларның рухын бүген менә ул саклый. Килдәге җиле буенча безнең инде барлыгы бүгенге көне 960-ка якын кеше яши. 5 авылдан тора. Инде бер авыл Мәртнәү кичкенә генә булса да, анда узган елны хәтерләсәс, шундый һәйкәл ачкан иде. Бу инде менә Туктар авылыннан үзебезнең иганәчләр ярдәме белән һәйкәл ачу бәхетенә ирештек. Монда инде безнең төп бурычыбыз булып куйдык инде һәрбер сугышта катнашкан якташыбызны исемен мәңгеләштерүдән теләк ният белән, чөнки моңа эшләнгәннәре бит инде безнең сугыш кырында ятып калган, кайта алмаган кардәшләребезгә, әби балаларыбызга багышланган. Безнең инде менә шушы Мәртин һәм Туктар авылында без тырышлык инде бүтән сугышта катнашкан ветераннарыбызны истәлек итеп мәңгеләштерергә аларның исемнәрен. Туктар авылына килгәндә, монда 280 кеше яши. Халык бик тату, бик бердәм. Һәм инде менә үзе безнең якташларыбыз Трейд Металл һәм дә Яшел парк, экотехнопарк җитәкчелеге Галиев Марат һәм дә Галиев Институр Ибраһимулларының ярдәме белән без шушы һәйкәлләрне төзеп киләбез. Инде 2нче елга без билгеләп киләчәкбез. Җиңүнең 75 еллыгын, Алла бирсә, шушы исәптән инде Килдебәк авылында 15нче елны һәйкәл ачылган, әмма дә ләкин анда безнең бары тик сугыш кырында ятып калган якташларына исеме кергән. Безнең максатыбыз хәзер 75 еллыкка Килдебәк авылында да bütün якташларыбызны сугышта катнашкан исемнәр мәңгеләштерү теләк ниятебез бар. Һәйкәл Килдебәк авылы егетләре, эшмәкәрләр, бер туган Марат һәм Исур Галиевлар көче белән күтәрелә. Алар бу тантананың олы кунаклары иде. Этот праздник вписан в историю в нашей страны на века, в судьбы каждого человека. Хочу сказать низкий поклон всем, кто в тылу, на фронте внес свой вклад в этот день, в эту победу. Всем огромное спасибо. И в этот день мы в каждом селе приняли такую традицию открывать памятник, почтить воинов, всех, кто погиб, кто пришел живой с фронта, тоже внес свой вклад. Вот это наша такая дань. Спасибо вам огромное. Авыл халкы да канәгать. Яу кырында калган туганын хәзер һәркем шушында килеп искә алала. Беркем дә бер нәрсә дә онытылмый.
Туктарлылар өчен 9 майда тагын бер мөһим вакыйга булды. Шунда ук янәшәдә генә модульле фельдшер акушерлык пункты ачылды. Килгән кунаклар бу куанычлы тантанада да катнашты. Безнең республикабызда бар программалар, 44-тән артык программа. Ул Россия Федерациясендә бер кая да андый нәрсә юк. Һәм инде күргәнчә безнең авылларыбызга беренчедән балалар бакчасы, мәктәпләр, юллар, фельдшер пунктлар, урам утлары һәм инде без necessary бу бөтен тормышка ашып бара. Менә бу авылда да бу мәсьәлә күтәрелгән һәм инде чишелде. Фельдшер акушерлык пунктын бүгенге ачабыз Алла бирсә. Һәм инде менә эстафета безнең Мәртән авылында клубны быел эшләп куйсак. Менә халык necessary шуны бөтенесен булдырабыз. Халык та молодцы. Республика авылларында бүгенге көндә шундый 450 фельдшер акушерлык пункты төзелгән һәм авыл халкына хезмәт итә. Иң кирәге ул барлык мөмкинлек һәм җиһазлар белән тулыланган. Татарстан президентыбыз ярдәме белән шул беренче медико-санитар күрсәтү программасы үсеше күрсәтә. Шул программа нигезендә модуль технология буенча 450 ФАП төзелде. 1500 ФАП ремонтланды. Хастаханәләр, амбулаторияләр кирәк дәрәҗәдә җиһазланды. Бүген безнең төп бурыч авыл җирендә медицина күрсәтү дәрәҗәсен күрсәтү. Мин район җитәкчелегенә төзүчеләргә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Безнең фельдшерга әйбәт монда эшләргә. Әлбәттә, килгән кунаклар тантаналы шартларда кызыл тасмаларны кисеп бинаның эчке ягына үттеләр. Андагы шартлар белән таныштылар. Монда төп яңалык күзәтү камерасы куелу һәм монитордан фельдшерның тышкы якны күзәтә алу мөмкинлеге. Районда сафка баскан модульле ФАПларда бу әле беренче күренеш. Фельдшер булып биредә Фирдания Каюмова эшли. Мәртин һәм Туктар авыллары халкына хезмәт күрсәтә. Безнең бу Туктар фельдшер акушерлык пункты 85 елдан әйткәнемчә Мәртиннән күчерелде. Анчы Мәртиндә шулай ике авылга хезмәт итте. Вакытта да Мәртиндә Туктар авылларына мин үзем кайттым 90 елда. Шунда кайттым, башта Сабазак больницасында эшләдем. Аннары шунда медмәктәпне кабул итеп алдым. Яңа мәктәп белән балалар бакчасы белән бер бина астына кергәч, анда инде уңайлыклар булды. Но өлешчә барбердән барлык уңайлыклар да юк иде. Хәзер бу пункт инде бу искиткеч, үзе якты, үзе шалымында бөтен нәрсә яңа. Үзәсме хәзер проблемадыр инде ул кан басымы авырулары белән, йөрәк кан басымы белән. Онкология белән бик зарланасым килми, булгалап тора, но алай юк. Соңгы стадияларына җиткән кешеләребез югары, Аллага шөкер, иртәнге беренче, икенче стадиядә ачыкланып, шул операциялар саттып, дәваланып, күбесе операция белән инде диспансердагы нәтиҗәсе дип уйлыйм инде мин аны. Онкологиялар вакытында табыну шул күбрәк кан басымнары белән инде. Шикәр авыруларыбыз да бар инде, дип әйтеп булмый инде. Иң зур проблема авылда бүген балалар туу мәсьәләсе белән бәйле вазгыять. Фирдания Каюмова нәкъ менә туулар санының аз булуына басым ясый. Яшьләр дә район үзәге яки шәһәргә китү ягын хуп күрә. Инде авыручылар аз, туучылар күп булып, фельдшер акушерлык пунктының киләчәкне арттыруга һәм үстерүгә файдасы күбрәк булсын дигән теләкне җиткерәсе килә. Барыбызга да билгеле җырны каршы ала затып кала поездларны Шәмәрдән дип җырласак, яңалык ачмабыз. Райондашларыбызга Шәмәрдән үзенең тимер юлы белән данлыклы. Менә инде бер гасыр биредә яшәүчеләр иртәләрен рельс тавышлары белән уянып, төннәрен дә аның шавы астында үткәрәләр. Җирле халык моңа шул кадәр ияләнгән, алар аны ишетмиләр дә. Ул тавыш ана карнында ук аңнарына салынган. Шушы авазларны ишетеп тулы бер буын үскән. Бу атнада Шәмәрдәндә тимер юл станциясына 100 ел тулуны билгеләп үттеләр. Райла хәбәре. Вокзал. Шәмәрдән бистәсенең ғрур, мәғрур, матур биналарының берсе. Хәзергесе иң заманчалаштырылган, уңайлысыдыр мағайын.
Җирле халык бер гасыр дәвамында 3 вокзал шаһитләре булалар. Тагын да төгәлрәк әйткәндә, 1919 елның май аенда Шәмәрдәндә станция ачыла һәм эксплуатациягә кертелә. Аны Беренче Бөтендөнья сугышы вакытында Австриядән килгән хәрби әсирләр төзде дигән мәгълүмат саклана. Алар урман кисеп, юлларны ачып, шпаллар, рельслар салалар, казармалар, будкалар ясыйлар. Әлеге тимер юл станциясының төзелеше урман сәнәгате һәм авыл хуҗалыгы үсеше өчен Татарстан Республикасына яңа мөмкинлекләр ача. Станция булу Шәмәрдән поселогының инфраструктурасы үсеше өчен башлангыч нокта була. 100 ел дәвамында биредә тулы бер нәселләр династиясе эшле дә ашлы да була. Шундый 13 династия тарихка кирип бара. Петровлар шуларның берсе. Александр сүзләренә караганда, династия чылбыры 135 елны кылачлый. Монда әбисе эшли, сугыштан соңгы елларда әтисе кашигар машинист, аннары үзе 40 ел колонна белән идарә итә. Как пришли на железную дорогу, так на всю жизнь и остались с ней. Я руководил колонной 13,5 лет. У нас колонна обеспечивает движение грузовых пассажирских поездов на участке Юдина-Агрыз. И вот хочу сказать, что у нас тут не просто коллектив колонны, у нас в основном династиями работники, перевалившие за 130 лет. Бабушки, дедушки, отцы. Мы вот работали по 40 лет, и у нас стаж работы очень большой. Тимер юл авыр хезмәт ди ветеран. Машинистлар гомере буе белем үзләштерүдә. Яңалык заман белән бергә туып тора. Яшьләрдән тупланган хәзерге коллектив безнең эшне лаеклы дәвам иткәнгә ихлас сөенәм ди ул. Сейчас вот коллектив он очень молодой, порядком 66 человек работают, обеспечивают обслуживание грузовых пассажирских поездов на участке Юдина-Агрыз, вводят длинносоставные, сдвоенные, тяжеловесные поезда, производят маневровую работу нашими машинистами от Агрыза, то есть от Сосновки, станции Сосновки, до станции Дербышки. По всем станциям наши ребята работают, производят маневровую работу по всем станциям. У нас на железной дороге нету выходных, нету сабантуев, нету Нового года. Это структурное подразделение работает потечно. И работаем согласно графику утвержденного. И его нарушать ни в коем случае нельзя. Если кто-то не вышел на работу, поезд станет. Вот смысл в чем это наша работа. Илгиз Хамидуллинның да хезмәт еллары тимер юл белән бәйле. 40 ел эчендә ул машинист ярдәмчесе дә, машинист инструктор да була. Товар колонналарын иярләп, төрле станциялар арасында миллионлаган чакрымнар үтә. 5 станциягә эшләргә туры килде безгә. Авыр вакытлар туры килде. Бу вакытта менә Сашка әйтте инде, перевозкалар әз булды. Но барыбер без чыдадык, ниттек. Әйтәскеләр сабантуйлар тимир нәрсә, мондай көннәр бәйрәмнәр безгә бик эләкмәде инде, потому что беспрерывный работа булды. Шушы әйтәскеләр менә бу бүген бик заминательный көн инде бүген. 100 ел вокзалга, бүген шәле икенче вокзал булган, икенче вокзал инде монсы. Әйтәскеләр инде менә рәхмәт безнең ветераннарга, алар безне өйрәттеләр. Без менә үзебездән ничек туры килде, ничек төрле вакыт булганнар, без өйрәттек икенче поколениене. Пока шулай әкренләп цикл бар Шәмәрдәндә. Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт менә шу руководительләргә, безгә әйбәт юллардан насип булган ергә, өйрәнергә, бу менә станцияларга, монда станция эшләгән кешеләргә, хәзердә эшләгән кешеләргә, аларга исәнлек саулык, әйбәт кенә эшләргә насип булсын киләчәктә. Менә бүгенге тантананың рәсми кунакларын утырткан вагон Шәмәрдән станциясына якынлаша. Анда Горький тимер юлы башлыгының беренче урынбасары Александр Проский җитәкчелегендәге эшче төркем. Аларны Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм Шәмәрдән тимер юлында хезмәт иткән 500 еллык Степановлар династиясе дәвамчысы 5 яшьлек Заид каршы алды. Станция ачылуга 100 ел тулу уңаеннан бәйрәмгә истәлекле бүләкне әле хәзердә тимер юлда сафта эшләүче Сергей Степанов ясый. Нәни паровоз аның бер атна эчендә тормышка ашкан кул хезмәте. Данлыклы Степановлар династиясе турында искәртүче паровоз кунаклар күңеленә дә бик хош килде. Ул хәзер тимер юлда кайтучы китүчеләрне йөк вагоннарын сәламләп торачак. К столетию железнодорожный вокзала станции Шәмәрдән мы вот решили с ним соорудить такой вот паровозик.
на столетие. Как бы внук мне помогал в строительстве, участвовал тоже. Вот он сегодня пришел встречать начальника Горьковской железной дороги, приветствовать. Как бы Шамардан основался, это основа основ уже железной дороги. Здесь, когда железную дорогу проложили, образовался поселок Шамардан. При паровозной тяге еще. Вот поэтому как бы на столетие изначально при паровозах вот мы решили такой паровозик соорудить. Тарихи мизгел. 100 еллыкның истәлеге итеп вокзал мәйданына агачлар утыртылды. Алар киләчәктә һичшиксез темир юл тарихына кирип калачаклар. Үткәннәр турында Җиңү паркында да танышу мөмкинлеге тудырылган иде. Станция турында баннерларда бай мәгълүмат язылган. Кунаклар алар янында да тукталдылар. Һәм сәхнә түреннән шәмәрдәнлеләргә котлау сүзләрен ирештирделәр. Уважаемые жители Шамардана, я очень рад, что сегодня во время нашей рабочей поездки так совпали даты, что сегодня исполнилось 100 лет прекрасной, великолепной рабочей станции Шамардан. Я от всей души всех поздравляю, прежде всего железнодорожников, да и всех жителей. 100 лет пролетели. Ведущая говорила, как строилась станция. Да, там военнопленные, конечно, помогали, но я уверен, что 100% это заслуга, и дальнейшие 100 лет это заслуга жителей, близлежащих жителей, которые своим трудом, своим ежедневным, сделали вот такую великолепную станцию. Находится на прекрасной площади, цвет поселка. Всех вас с праздником, здоровья, удачи, и давайте побольше хороших праздников на вашей земле. Давайте, я уверен, будем встречать и 150, и 200 лет станции, потому что жизнь движется, а железная дорога – это движение. Район башлыгы Рәис Миннеханов рәхмәт сүзләрен иң элек ветераннарга юллады. Авыр елларда алар тырышлыгы белән булдырылган хезмәт нәтиҗәле җимешләрен бирә. Шамардан – это славится у нас связано с железной дорогой. И в будущем, я думаю, у нас только процветание, а огромный вклад. Всем за огромный вклад большое спасибо. Кунаклар буш кул белән килмәгәннәр. Бүген күпләргә Горький тимир юллар шелтәре җитәкчесенең исемле бүләкләре тапшырылды. Яхшы хезмәт күрсәткечләренә ирешүчеләр район башлыгының хезмәт хатларын алды. Җиңү паркында алга таба Шәмәрдән тимир юл станциясының 100 еллык тарихын искәртеп, шушы элмә такта торачак. Ул тарихи экспонат паровозга беркетелгән. Менә шулай бүгеннән җирлектә бер гасырлык тарихның яңа бите ачылды. Поездлар алга җилдерә. Тормыш дәвам итә. Календарьда бәйрәмнәр саны елдан-ел арта бара. Соңгы елларда барлыкка килгән бәйрәмнәрнең берсе халыкара күршеләр көне. 1999 елдан бирле бөтен дөньяда билгеләп үтелә торган бәйрәм соңгы елларда Саба районында да үткәрелә башлады. Быелгы халыкара күршеләр көнен билгеләп үтү өчен Байлар Сабасындагы Закир Юсупов урамында урнашкан 15-нче ай йорты сайлап алынган иде. Бәйрәм үткәрү өчен әлеге йорт һәм аның ишегалды бар яктан да уңайлы булды. Безнең бу домны сайлау нәрсә белән барлыкка килде. Менә бу яңа йорт безнең. Монда яшьләр күбрәк, балалар күбрәк һәм халык төркемрәк. И икенче яктан бу ишегалды ничектер машина әз йөри торган тупиковыйрак җирдә тора. Балаларга уйнарга яхшырак булыр, бәйрәмне уздырырга ничектер уңайрак булыр дип таптык. Чөнки борылышта карасагыз, ул бөтен яктан дагы шушындай күп фатирлы йортлар арасында утыра. Без бу бәйрәмне bir 2 yıl uzdırıp karagан iyi, başka yurtlar kırıyında da anın urnaşuvu joysızraq iyi. Şoňa menä bu yıl şuшы ишек алдында uzdırıp karıyga diп oyladyk. Yakınça alganda menä bu yurtның үзендәгенә 27 фатир, һәр берсендә ким дигәндә 3 дип алсак тагын 100гә якын халык бар инде. Ишек алдын алганда менә шушы якын тирәдәгенә безнең ул җыела где-то bir 300гә якын.
Якын туганның шикелле яхшы күршеләр белән гомер итү үзе зур бәхет. Юкка гына халык та күршең үзеңнән яхшы булсын дип әйтмәгән. Кичке якта бәйрәм башланыр минутларда тирә-юньдәге йортлардан да күрше хакын каклаучылар җыела башлады. Өлкәннәргә кечкенә оныклар да ияргән иде. Балалар өчен аттракционнар корылды. Тәмтемнән авыз итәргә өстәл әзерләнде. Саба район мәдәният йорты хезмәткәрләре исә олысын кешесен бәйрәмгә, уеннарга дәште. Бәйрәм үткәрү өчен билгеле бер йортны сайлап алуның үз сәбәпләре бар. Закир Юсупов урамындагы 15-нче ай йортында яшәүче күршеләрне башкаларга үрнәк итеп куярга була ди. Саба районы торак милкәтчеләр ширкәтенә хезмәт күрсәтү үзәге җитәкчесе Айдар Шәйхетдинов. Күршеләрнең төрлесе бар инде. Без менә чынлап тагын алар белән гел мөнәсәбәттә булгачтан төрле шартларга туры киләбез. Бар берсе белән берсе бик тату яши торган күршеләр, бар судка хәтле барып җитә торган күршеләр. Нишәптер мин аңлап бетерә алмыйм. Күрше хакы, Аллаһ хакы дигән сүздән хәзерге күршеләр читкәрәк тайпыла башлаганнары бар. Бер күп фатирлы йортта торгачтан ул бит инде ничектер бер гаилә шикелле торырга тиеш. Шуңа карамастан менә шушындый элемтәләр төрлесенә килеп чыга торган вакыйгалар булгалый. Яшьләр бит инде алар бер чор кешеләре булгачтан аларның балалары бер чорда үсә, бергәләшеп тату аралашыбрак яшиләр. Шундыктан бу ишек алдында менә мин уйлаганымча яхшы мөнәсәбәтләрдер дип. Бурын заманнарда әле кешеләрдә шырпы булмаган вакытта кешеләр бер кабызган утны озак вакытлар сүндерми саклаганнар. Ниндидер сәбәп белән ут сүнсә, алар иң якын кешеләренә ут алырга кергәннәр. Андый кешене ут күрше дип атаганнар. 15-нче ай йортында яшәүчеләр дә якын туганның шикелле яхшы күршеләр белән гомер итү үзе зур бәхет дип саныйлар. Лестничный площадкада дусларым, күршеләребез белән бик дус яшибез, тату яшибез, бер-беребезгә булышып яшибез. Алар минем үзем тырышлар. Күршеләрем булышчан, күршеләребез бер-беребезгә булышып яшибез шулай. Дус тату булып. Декабрь айы күрше Гөлфәнияләребез аш үткәрәләр, шунда алар безгә кирделәр өстәл сорап торырга. Шуннан соң аштан соң алар безне чәй эчәргә чакырдылар. Шуннан соң шул йөришеп, танышып, йөришеп киттек инде. Каршыдагы күршем Роза белән без бергә эшлибез Баниста. Күршеләр көне ул бер өйдә ишек алдында яшәүчеләр генә түгел, идарә компанияләре, администрациялар, эшмәкәрләр өчен дә бәйрәм. Аның төп максаты күршеләрчә дус мөнәсәбәтләрне үстерү. Әлеге дуслык йорт ишек алдыннан башланып, күрше территорияләрдә урнашкан муниципалитетлар дәрәҗәсенә кадәр булсын иде. Бүгенге көндә кызганыч, күршеләр арасында дуслык элемтәләре югала бара. Ишек алдында утырып торулар да юк хәзер. Хәтта күрше фатирда кемнәр яшәгәнен дә белмибез. Күршеләр алар бик кирәк. Күрше хакы Аллаһ хакы дип юкка гына әйтмиләр. Бу бәйрәм исә күршеләр арасында дуслык күпре салучы бәйрәм булып тора. Аның кыйммәте дә нәкъ менә шунда. Спорт яңалыклары белән таныштырабыз. 2 май көнне Саба яр буенда җиңел атлетика төренә керүче йөгерү ярышы булып үтте. Ул Бөек Ватан сугышында җиңүнең 74 еллыгына багышланды. Ярышта 2002-2008 елга һәм оннан да яшьрәк теләге булган һәркем катнаша алды. Алар 1, 3 һәм 5 чакрым ара дистанциядә көч сынашты. 2001-1958 елга һәм оннан да өлкәнрәк яшьтәге ир-атлар һәм хатын-кызлар да стартка басты бу көнне. Аларга бирелгән дистанция 10 чакрым иде. Һәр катнашучы армый-талмый гына йөгереп, үзенә бирелгән араны лаеклы гына үтеп килде. Җиңүчеләрне һәм призлы урын алучыларны тәбрикләү тантанасында ярышларның баш хөкемдәре Рифат Хисамов, район башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гариповлар катнашты. Пьедестал баскычына күтәрелүчеләргә грамота һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. 10 чакрымга йөгереп финишка килүчеләргә Саба йөзү бассейнына керү өчен абонементлар бүләк иттеләр. Шулай ук иң яшь һәм иң өлкән катнашучыларны да ачыкладылар. Май бәйрәмнәрендә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 74 еллыгына багышланган бокс буенча ачык республика турниры да булып үтте. Сабадагы спорт комплекс бинасында үткән турнир традицион буларак үтә. Быелгы бәйгегә Татарстан Республикасы районнарыннан һәм Башкортстан Республикасының Октябрьский районыннан барлыгы 13 районнан боксчылар килде. Рингта 2009-2010 елгы егетләр-кызлар, 2007-2008 елгы егетләр, 2005-2006 елгы, 2003-2004, 2001 һәм 2002 елгы кызлар-егетләр көч сынашты. Үз категорияләрендә беренче урынны Армир Шәймарданов,
Әмир Баймәтов, Раил Хажиев, Кәрим Фәттахов, Алим Хадиев, Инсаф Мәрданов, Данияр Байметов, Ойрат Хасанов, Гүлнас Ахунова, Дина Миннагулова, Рания Гарипова, Ислам Сәйетов, Инсаф Рахимуллин, Давид Арутюнян, Ойяз Галимуллин, Илнар Ахуновлар алды. Тагын 7 яшь боксчы икенче призлы урынны алуга иреште. 4-5 май көннәрендә Лисхоздагы Нарат Боз сарайында фигуралы шоу буенча Саба муниципаль районы ачык беренчелек үткәрелде. Әлеге турнир 2нче тапкыр оештырылды. Үз көчләрен сынарга һәм нигә сәләтле икәнлекләрен күрсәтергә Чаллы, Казан, Яшелүзән, Кукмара шәһәрләреннән, Питрәч, Саба районнарыннан, Башкортстанның Туймазы районыннан, Саранск шәһәреннән фигуралы шоу буенча оста егетләр һәм кызлар килде. Барлыгы 200-гә якын яшь спортчы катнашты. Сабалыларда сынатмады һәм яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Анна Романова кул астында шөгыльләнүче иң яшь спортчы Тәүфик Миңнуллин 2011 елгы һәм оннан да кечерәкләр төркемендә Азра Беджар 3-нче, Кирам Вафин 1-нче, Карина Рақипова 3-нче, София Галимова 1-нче, Алена Сикира 1-нче, Малика Жамалиева 3-нче, Самир Галимов 1-нче урыннарны алдылар. Ахырдан яшь фигуралы шоучыларны пьедестал баскычына күтәреп тәбрикләү тантанасы булды. Призлы урын алучыларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Картинг ярышларының чираттагы сезонына старт бирелде. 10-12 май көннәрендә Собадагы Аргама картодромында 2019 елның беренче карт ярышлары үтте. Татарстан Республикасы чемпионаты һәм беренчелегенә узган бу картинг ярышында Ярчаллы, Пермь, Сарман, Казан, Ижевск, Екатеринбург, Бойлар Сабасы һәм башка төбәкләрдән килгән картингчылар катнашты. Алар Казет-2, Rotex Max, Mini, Super Mini, Rotex Max Junior, Micro, Стриж, Пилот, Минск 125, Восход классларында узыштылар. Собаның Олимп спорт мәктәбе укучылары да ышаныч һәм осталык сыйфатларын күрсәтте һәм сөенерлек нәтиҗәләргә дә ирештеләр. Шәхси зачетта пилот классында Айзат Хусейнов 3-нче һәм Стриж классында 1-нче урыннарны, Минск 125 классында Илнар Галимов 2-нче, Казет-2 классында Динар Даминов 2-нче һәм Восход классында 1-нче, шул класста Рифат Исрафилов 3-нче урыннарны алуга ирештеләр. Командалар арасында 3 урынны да Казан шәһәре картингчылары били. 19 майда Татарстанда матбугат көне билгеләп үтелә. Барлык масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләрен, шушы тармакта эшләп чыккан хөрмәтле ветераннарны Татарстан Республикасы матбугат көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Бүген тормышны мәгълүмат алмашудан башка күз алдына китерү дә мөмкин түгел. Шуңа күрә, хөрмәтле коллегалар, сезгә бәхет, исәнлек, саулык, һөнәри казанышлар, югары рейтинг, күп тираж һәм бихисап укучылар телибез. Бәйрәм белән. Бүгенгә менә шулар, алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Ә мин исә сезнең белән саубуллашам. Ялларыгызны күңелле үткәрегез.